Юлия Погодина шундыйларның берсе гөмбә җыю яраткан шөгыле аның. Шияле Алан авылы янындагы аланлыкка дус хатыны белән буш вакытында табигать хәзинәсен җыярга чыккан. Гөмбәнең барлык төрләрен дә белә. Пычак ярдәмендә кисеп, чиста итеп җыя ул аларны. Ходишь, собираешь уж, найдешь. Мало да нет, все равно ходишь, найдешь. Оста гөмбәче күз ташлауга ул гөмбәнең төрен һәм торышын әйтеп бирә. Маринатлау һәм дөрес итеп әзерләү серләре белән дә телеп уртаклашты ул. Да, вот эти чистить надо вот. Кто и как и варит уж. Кем ничек пешерә бит, кемдер кыздыра да, суга салып торганнан соң кыздырырга була. Бу майлы гөмбә. Яңгырлар баштану да гөмбә үсүгә ярдәм иткән, шуңа да базарда аны сатучылар ешайды. Чиләкләп тә тузлаган килеште. С детства в лес хожу. Балачактан урманга йөрим, балачактан гөмбәне җыям. Үзем җыям мин, тозлыйм да, гөмбәнең төрен таныйм, кайда үскәнен һәм җыю вакытында беләм. Все это знаешь. Гөмбәне танымаучылар исә белгән кешедән сатып алуны кулай күрә. Үзем инде мин җыйганым юк, минем ул нәрсәдәм хобби түгел, минем аның белән шөгыльләнмим. Мин шул сатып алырга уйлыйм. Куркытмыйсың базарны сатып алырга? Юк инде. Нәрсәсе бар инде аның. Кешеләр саталар, шулай сатып аласыз. Бер нәрсәсе юк аның. Гөмбә аксым чыганагы булса да, белеп җыймасаң агуга әйләнергә мөмкин. Ул ашказаны өчен авыр ризык. Белгечләр хәтта 14 яшькәчә балаларга гөмбә ашатмаска куша. Чөнки баланың организмында аны эшкәртү өчен ферментлар җитәрлек булмый. Әгәр дә агулану очрагы булса, тиз арада табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк.